Сизгәнсез микән, без бераз яңалык кертә башладык. Бераз Кушам? Әйе. Бераз безнең блиц сораштырулар, биремнәр дә булырга мөмкин. Әле бу Әнвәр бу турыда үзе белми. Саңа әйтмәде. Әле ничек? О, менә бит күрдек, күрдек, күрдек Әнвәрне. Ярый, Әнвәр, ничек узып бара менә шушы режимдагы тормышлар? Теге үзизоляция режимына кадәр һәм аннан соңгы менә шушы тормыш бүленеше бара бит әле әлегә. Әйе, әйе. Күнекмәгән тормыш бит инде бу синең өчен. Нәрсә белән мәшгульсең, нәрсәләр майтарасың? Ну, әле инде шул йортны төзеп инде, участокны карыйм, йортны төзим. Пока шул ни белән. Ну, болай, ну, тормыш на самом деле ул үзгәрде. Тегендәгесе һәм монда икегә бүленде дияргә була. До и после дип аңладык микән. Ну, безнең әле гөрләп торган вакытлар, гастроль вакытлары бит. Әйе. Ул безгә менә нинди табигать матур, уже өйрәндергән, ә без чыгып китә алмыйбыз никак. Булмый. Шуңа күрә Ә болай үз кулыңнан киләме менә йорт җире тирәсендә дисең, йорт төзү буенча үзеңнең осталыгың бармы? Минем осталык бар, Рөстәм, яшь чакны. Ну, хәзер инде андыйга бик пока үзем тотына алмыйм. Ә үзегез нәрсәләр эшлисез соң? Ну, мин инде карап, болай торыгыз, болай торыгыз, шул кирәк, шулай гына хәзер. Ә, хәзер шундый статуста инде. Так, монысы болай кирәк, Юк, юк. болай кирәк. Юк, ан статустан түгел, хәзер 50-гә барганда аның бил, тегесе, монысы. Ну, мин яратам үзем җир белән эшләргә, агач белән, җир белән. Менә Алла бирсә, минем хыялым бар, анда мастерской эшләргә, инструментлар алып, шундый, анда теге урысча әйткәндә поделкалар эшләргә. Мин бит яшь чакны общежитиедә яшәгәндә мин үзем эшли идем мебельләрне. Анда утыргычлар, өстәлләр, шкафлар, бит үзем эшли торган идем. Ә менә Әйе. Ә менә бүгенге көндә соңгы арада булмаса да, гомумән менә гомер буена үз кулың белән ясаган менә мактанырлык берәр әйберең бармы? Бүген дә саклана торган. Бүген так. Менә ну шушы менә шу үземнең тормышым. Так. Әнвәр, Үзеңнең тормышың дигәннән, яшерен батырын түгел, әле менә Татарстан тамашачысына, Татарстан эстрадасында әле чагыштырмача күптән түгел генә пәйда булдың. Инде гәрчә Башкортстанның атказанган артисты була торып та. Менә ни моңарчы нәрсә ирек бирмәде Татарстанга кушылырга, яисә инде нәрсә этәрде, берәрсенең үрнәгеме, нәкъ менә Татарстанга да танылырга актив эшләр өчен нәрсә этәргеч булды? Ну, дөресен әйткәндә, мин бит инде үзебездә күптәннән Башкириядә. Шулай икән шул. Ә Татарстанга мине чакыралар, үземнеке Әнвәр барыйк, Татар Казанга куйыйк концертны, нитик дия торганнар. Мин инде үзем әзер түгел. Минем уйлыйдыр ул вакытны, ну, Татарстанга баргач, әзер барырга кирәк. Минем өчен Казан һәр вакытта Аны әзер икәнен. Эчке, эчке тойгылар белән. Ул үзеннән үзе тоела. Минем анда ничек әйтим икән? Минем өчен Казан ул татарның Мәккесе. Ну, электән үк теге әйтәм, элегрәк бәләкәй чакта Мәскәүне күрәсең киләме дип колакны тарталар бит инде. Мәскәүне күрәсе килә. Ә минем Казанны күрәсе килә һәрвакыт. Казан минем өчен ул үзенә шундый, ну, теге, белмим, мин әзер түгел идем инде ул вакытны Казанга килергә. Ну, шуннан менә ничектер, менә Элвин Грей чыкты бит инде беренче, скажем, менә шушы яшьләрдән диек инде, бит. Мин үзем дә яшь ул, конечно. Тойгыларым. Димәк, гадәттә бит теге өлкәнрәк өлкәнрәк буыннан үрнәк алалар. Ә монда яшьләргә иярдең булып чыга инде, яшьләрдән үрнәк алдың. Юк, ул ияргәннән түгел. Мин беренче мәртәбә без көзләрен Татарстанда заделка эшләдек тә, үземнең команда белән бит инде. И шунда мин кердем, нигә, мин әйтәм, Радиклар белән күрешим, Радикны Уфадан чыгып киткәч күргәнем булмады. Алар кунакка чакырдылар. Анда Саша бит инде, Слесаренко, ул инде сөйләшеп утырдык. Ул бик яхшы киңәшләр бирде. Әнвәр ди, әле ди керсәң ди. Әле кер Әле керсәң ди. Ха, 2 секунд. Соңсыз. Мин әле эфирда хәзер бер ярым прямой эфир. Диски шул үземдә. Менә если что, Болгар радиосын Инстаграмда кабызсагыз чыгам мин анда турыдан. Буны гай гайлар. Ә, Гафу үтенәм. Аларга дәшмичә булмый, гафу. Юк, Ну, менә сүземне дәвам итәм. Дөрес җирдә басып тормыйсыңмы әллә? Кагыйдә бозып торасыңмы әллә? Ну, потому что и самоизоляция. Аңлашылды. Ну, Менә бераз- әйтеп үтәсем килә сүземне. Әйе. Саша миңа әйтте. Э, Анвар ди, ну, ул бит инде татарча белми. Әйе. Анвар ди, пока отмени концерты, ди, перенеси, ди, сгоришь ты. Әйтәм, почему? Ә без уже заделать иткән идек, безнең көз көне, ул вакыт мин елын не помню, ха, уйларга кирәк. Без анда заделать иткән идек. Э, афишалар, билетлар ителгән, ул, правда, кай җирдә өч билет сатылгандыр, бәлки, кайбердә бер, кайбердә вообще сатылмагандыр анда. Менә әйтәм, а зачем? Вот дай берәр җырыңны эзләп тап та берәр җырыңны бир ротациягә ди. Жәлләмә акчаңны ди, ул вакытта акча да юк иде, наверное, булгандыр инде, ну, бәлки булгандыр да. Э, шуннан инде мин аны тыңладым да, күчердем концертларны. Э, язга, по-моему, күчердек. Үзем кереп яттым больницага, мин операция танауга, минем борын ни, яшь чактан калган ниләре бар иде. Шуларны борынга операцияләр эшләтеп, мин үземне көйләдем дә, э, шуннан фотосессияләр эшләдем яңадан. Менә бу джинсылар элек бит инде икенче кыяфәтем минем, чәчләр алга. Ну, шулай үземне переделдым, шулай без килеп кердек Татарстанга. Э, аның э, Слюсаренконың сүзләре миңа киңәше бик булышты диясем килә. Яхшы киңәш ул алтыннан да кыйммәтрәк. Әйе. Димәк, Татарстанга сез нинди җыр белән килеп кердегез булып чыга? Үтсә дә Соң дисең микән? Әйдә, җыр турында сөйләшә башлаганбыз икән, бәлки бер җыр? Так, хәзер кайсысын? Акапельнымы или ничегрәк йырлайык икән? Ник әгәр дә мөмкинлек булса, флешкаң булса, куеп җибәрергә машинада, офиста. Минусовка. Минем хәзер менә бер җырымны сездән, сездә минем Татарстанда җырлаганым юк. Сездә дию дөрес түгел, минем өчен Татарстанда да бездә, Башкортстанда да бездә, дигән мин ялгыш әйттем. Так, димәк, әле бу Татар Татарстан тамашачылары өчен премьера, димәк. Әйе, ну ул минем күптәнге җыр, хәзер менә мин аны эзләп табам да хәзер. Яхшы. Бу минем туган ягыма багышланган. Хәзер. Табырга, ә менә. Ишетеләме? Әйе. Әйе, әйе. Бу премьера тәүге тапкыр Татарстанда яңгырый. Урал Рашитовның җыры бу. Гөлнар Рашитованың сүзләре. Мин болай тәүге тапкыр җырлыйм әле. Бормаланып ага, дим сулары, ярларында шаулый таллары, талларында сайрый кошлары. Шуңа ямьле әлшәй яклары, шуңа ямьле әлшәй яклары. Әлшәем минем яшәгән җирем, Тик сиңа гына бәйле язмышым минем. Әлшәем минем яшәгән җирем, Тик сиңа гына бәйле язмышым минем. Яшел хәтта, яшел хәтта урман кырлары, ярларында шаулый таллары, талларында сайрый кошлары. Шуңа Элемтә бетте. Айтма инде. Эх. Язмышым минем, әлшәем минем, яшәгән җирем. Тик сиңа гына бәйле язмышым минем. Шулайрак монысы. Әйбәт! Бу минем районга багышланган җыр. Ну, Башкортстанда ул бик популяр була торган иде. Вот. Шуңа күрә сезгә дә Татарстаныма да ишеттерәсем килде. Ай, рәхмәт. Бик матур җыр булган. Менә сез кулыгызны менә болай тоткач, име бер сорау туды башымда. Концертларда сез гел микрофонны менә болай тотасыз. Бу сезне махсус уйланып тапкан фишкамы бу? Нәрсә бу? Ни, ни өчен гел менә шундый әйбер кабатлана? Аны, аны миңа гел сорыйлар, ну, миңа кажется, ул тоже үземнең эчке тойгы, ничектер подача микән. Шулай итмәсә, мин булдыра алмыйм. Эшләп күрсәтегез әле шуны, ничек итәсез? Монысы мени? Юк, юк, микрофонны менә болай тотып ничектер менә болай. Менә, менә шулай. Ә, менә алай. Әйе. Юк, микрофонсыз бик тәмсез яң күренә бу. Да, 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 да. Әнвәр, кара. Әле мин беренче тапкыр үземә звукооператор булып та утырам әле. Менә бит, бөтен әйбер дә ни теге беренче тапкыр була дип әйтәләр бит инде. Әнвәр, син үзеңне берәрсе белән чагыштырганнарын яратасыңмы? Ну, менә иң тәү тәүдәрәк инде бездә менә Стас Михайлов диеп миңа кызыгый. Ну, әле дә бәлки кызыктыр. Ну, мин бит инде беләм, ну, Стас Михайлов ул Стас Михайлов. Просто если кемгәдер ул кызык шулай дип ошаталар икән, ул, ну, аларга ни булса ошатам. Миңа начар да түгел, яхшы да түгел дим микән, мин анарга тигез карыйм. Ул һәрберсенең үзенә. Татарның, башкортның Стас Михайлова дип әйтү түгел, төс кыяфәт белән охшаш дип әйтү түгел, сүз түгел. Әйе, әйе. Хатын-кызларның игътибарын үзенә җәлеп итүче дип инде, әйме? Да. Әйе, вот да, вот менә дөрес әйтәсең син, это да. Ул теге коенасың инде игътибардан, Әнвәр, ә? Ну менә хәзер концертлар булмагач, сирәгәйде, әзәйде. Хатыныгыз көнләшмиме соң? Юк, хатын инде ул. Без бит инде ничә 24 ел яшибез, ха өйрәнгән инде. Ул бит, ну, хотя кияүгә чыкканда мин артист түгел инде, студент кына идем. Ул кияүгә чыкканда. Ну, менә барыбер теге ир-ат буларак теге күңелне ну, рәхәтлек бирәме соң менә шул игътибар? Әллә инде чисти уф булды инде җитте инде дигән буламы? Юк. Юк, әлбәттә ул ни бирә, рәхәт барыбер күңелдә. Менә миңа нинди парадокс. Мин бит инде Башкортстанда 20 елдан ары, скажем, 2000-дән бирле сәхнәдә. Татарстанда, по-моему, 6 ел булгандыр. Татарстанда мине күбрәк белделәр, Башкортстанга караганда. Менә, мәсәлән, заправка керәсең сездә. О, бу о, бу Нургалиев, о, фото төшик әле. Ау. Элемтә начар. Сабыр, сабыр гына көтәбез. Сабыр гына көтәбез. Ә менә. Күренәме? Әйе, әйе, менә анда теге анда кафесы бар шул заправканың. Без шунда ашарга керәбез. О, менә Әнвәр, менә сезгә менә свежий, менә әле генә куйдык, моны давай моны ашыйбыз. О, фото төшергән, нигә безнең Мин бит авылларны белеп бетмим сезнең. Ә нигә безгә шундый-шундый авылга килмисез дип, менә кибетләргә керсәң, кая керсәң, ах итеп торалар. Ә бездә, допустим, заправка кердең, ну, таныганын таный, танымаганын. Вроде монда бит бөтенесе белергә тиеш, барысы да. Ә Татарстанда мин аны дөресен әйткәндә аңлата алмадым. Бәлки интернет белән сездә көчлерәк шөгыльләнәләр микән, Инстаграм, ни микән, ди микән. Мин анысына җавап таба алмадым. Менә 20 ел ул бит инде теге зур срок дияргә кирәк. Ә Татарстан 5-6 ел. Мин аны һәрвакытта да уйлыйдыр идем. Ник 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 алай икән дип. Вот. Ә менә бу бу күңелгә әлбәттә рәхәт. Әйтик, 15 ел Башкортстанда гына иҗат итеп, аның кадәр теге үрләргә күтәрелү булмау һәм 5 ел эчендә гомумән хәзер инде бөтен Рәсәйгә татар халкына танылып китү, ул бит инде менә күңелне бераз тырнамадымы башта? Мин бит инде 15 ел хезмәт итеп, Башкортстанның атказанган артисты һәм мондый танылу юк иде. Ә монда ниндидер 5 ел эчендә Татарстанга гастрольгә чыгып кердем дә танылып киттем дигән әйбер бераз 15 ел хезмәт әрәм шикелле тоелмадымы? Юк, ул анда алай түгел. Ул мин бит инде үзебездә әкренләп, мин әкрен генә, мин беркайчан да йолдызларны һавадан тотмадым. Мин һәрвакытта да әкренләп кенә үз эшемне эшләп бардым. Ә мин прекрасно беләм, Казанда мин концерт куя алсам, бүтән җирдә син менә яшьләргә дә әйтәсең, Казанда концерт куя аласың икән, бүтән җирдә сине яратачаклар. Казан яратса, Рәсәй сине яратачак. Ә кайда менә кайда тамашачы менә йотып алып карый инде менә аерыла торган тамашачылар бар бит инде алар. Кемдер әйтә анда Башкортстанда үзенчәлекле кабул итәләр, кемнәрдер әйтә анда Себердә, кемдер әйтә Казанда. Менә шәхсән синең өчен Әнвәр, кайдагы тамашачы менә чисты йотып алып. Бар минем өчен минем өчен барсы да яхшы. Уфа да безнең яхшы, Казан да яхшы, но Мәскәү инде, Мәскәү, Мәскәүдә анда бит безнең мишәрләр, анда алар ничек, алар или яраталар, или юк. Безнең Уфада Яратулары мөмкин, яратмаска. Ну, яра, карый инде моны. Өч вариант бар. Ә Мәскәүдә ике генә вариант. Ну, скажем, менә Ульян, Пенза. Вот, аларда шулай. Ну, Екатерин, ну, бөтен җирдә дә яхшы, миңа барысы да охшый. Алама, э, начар, сездә алама дигән сүз бармы ул Татарстанда? Әйе. Но, менә начар тамашачы юк. Э, артист начар булуы мөмкин. Ничек кенә булмасын. Ә бөтен тамашасында менә кемдер тыйнак, тыйнак тыңлап утыралар, кемдер бии башлый. Кемдер сине өзгәли башлый, тарткалый. Концертларыгызда тамашачының биеми калганы бармы? Берәр концерт менә шуны биемичә үткәне бармы? 20 ел эчендә дип. Минекеләр бии башладылар бит әле шул соңгы шул 5-6 ел гына, бәлки 7 ел гына. Уфада. Кочаклама, яратмыйча дигәч тә бии башладылар, әйме? Да, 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 да. Ә болай элегрәк юк. Махсус синең өчен бер блиц сораштыру. Блицның нәрсә икәнен аңлыйсың инде. Без сиңа ике вариант әйбер бирәбез, э, тәкъдим итәбез. Икесенең берсен сайларга кирәк. Ниндидер аңлатмаларсыз гына, э, ну, әйтәбез икән, мәсәлән, яфрак, үлән. Икесенең берсен син сайлап әйтергә тиеш. Синең үзеңә хуш килә торган әйберләрне. Ачылды. Килештекме? Э, димәк, хәзер монда җиңелчә теге азык-төлектән башлыйбыз. Чәйме, каһвәме? Чәй. Ә, Чәк-чәкме, бавырсакмы? Бавырсак. Мантыймы, пилмәнме? Мантый. Киттек алга таба. Ә, Балык тотумы, ауга барумы? Ау, ә, икенчесе нәрсә була? Охота. Охота. Ә, балык. Мин чебенде дә куркам үтерергә. Чалгымы, тимерме? Триммермы? Ә, триммермы? Ну, хәзер, наверное, триммердер. Ә, яратмыйча кочаклаумы, яисә кочакламыйча яратумы? Яратып кочаклау. Ә, синең өчен күңелеңә хуш якынрак ир-ат тамашачылармы, хатын-кыз тамашачылармы? Хатын-кыз. Ну, алар былай да күп бит инде, бәлки ир-ат тамашачыларын да җәлеп итү өстендә эшләргәдер. Әкренләп башларга инде хәзер. Менә шансон җыр. Әйе. Дәвам итәбез. Игътибар, шәхесләр. Элвин Греймы, Фирдүс Тямаевмы? Икесе дә. Икесенең берсен, брат, икесенең берсен. Уйлап тормыйча тиз генә җавап бирергә кирәк. Давай, Грей. Ну, якташ бит. Якташтан ул миңа энекәш кебек, минем алда үстәләр бит инде алар. Э, Туган тел каналымы, ТНВ каналымы? Ну, сез мине расстрел монда полный. Ну, э, ТНВ. Нигә дигәндә Яра, җир шарына Яра, тарала. монысы ярым шаяру формасында, монысы Э, ә? Юк, нормально. Шарына торылган? Ну, ТНВ бит инде планета кар, бөтен җирдә карыйлар ТНВ. Ну, монда инде мөмкинлек бирәбез икесен дә сайларга, ни өчен дисәң дә, бу теге Ну, туган тел үзебезнеке инде. Әйе, туган тел каналы да, ТНВ каналында да яңгыратырга, гөрләтергә язсын диген, әйме? Амин. Ярый, э, блиц сораштыруны әйбәт кенә уздык. Хәзер инде тәкъдим итәбез. Э, дөресрәге, үтенәбез дип әйтик булсын, бер җыр башкарырга, Әнвәр, әйдә әле. Тагын бер. Хәзер, хәзер карыйм да. Әйдә бер хитяра. Может, бер хитярын под фонограмму? Ничек под фонограмму? Не, фонограмму да кушыйк. Шаяртам мин, шаяртам, юк, хәзер. Ха, табам, э. эзлим. Юк, ну чё, блин. Э, былай да теге язалар бит. Фоногр... Нургали фонограммщик бит ул. Фонограммага гына йырлый диләр. Хәзер берәрне табам. Ну, алар хаклымы, хаксызмы? Дөресен әйтимме? Әйе. Ну, скажем, если э, записьлар булса, ну, телевидение булса, ну, волей-неволей приходится ни. И то әле анда ни булса, бары накладывать итәргә кирәк плюс өстеннән, бары. Ну, бу теге техник сәбәпләр аркасында инде әйме теге. Ай, ай, ай. Э, язылу процессында чиста язылсын өчен. Юк, менә мин бер ни эшлисем килә, бер концертны фонограмма белән генә. Берне минусовка белән генә.